Саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар. Һәр эшнең башы хыял, хыялны матурлык тудыра. Юлларда тәгәрәүче гади тәгәрмәчтән алып, галәмгә очучы ракетага кадәр бар да кешенең хыял һәм акыл җимешләре дигән Фәнис Яруллин. Сезнең хыялларыгыз тормышның кырыс чынбарлыгына бәрелеп, сыналмасын, һәрвакыт тормышка ашсын дигән теләктә Манзара тапшыруын башлыйбыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сәфәрова, Айваз Садыров эшләрләр. Бүген без сезнең белән балык котлеты ясарбыз. Менә шулай балык филесе алдым, укропны инде алдан турап куйдым. Безгә суган кирәк булыр, фарш ясыйбыз без. Һәм инде манный ярмасы, йомырка кирәк булыр. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Әлки районы Яңа Әнҗерә авылына булыр. Үзебездә үсә торган файдалы җиләк-җимешләрнең берсе чия. Бүген анда булган витаминнар турында сөйләшербез. Чит җирнең бердәнбер яхшылыгы туган җир кадерен ныграк сиздерүе дигән Шәүкәт Галиев. Чыннан да кеше кая гына китмәсен, кайда гына төпләнмәсен, нинди генә уңышларга ирешмәсен, туган туфрагыннан, туган җиреннән олы була алмый. Бу нисбәттән алдагы видеоязмабыз геройлары соклану тудыра. Әлки районы Яңа Әнҗерә авылында яшәүче Гобәйдуллиннар гаиләсе белән танышыйк әле. Безнең авыл Яңа Әнҗерә авылы инде. Иске Әнҗерәдән аерылып чыгып утырганнар революциядән соң. Шул монда инде элек 45 хуҗалык иде, китә-китә китеп беттеләр дә бер заманны 10, 11, 12-гә генә калды. Кеше саны да азайды. Инде хәзер малайлар, балалар монда калып, тормыш кырып, өйләр салып чыккач, тагын арттык. Алны хәзер инде кеше саны да 46-га җиттек, егерме ничәдән. 46-ның 26-сы без. Авылның бер урамында гына да Гобәйдуллиннарның 5 йорты бар. Монда олы малай инде тора. Монда өченче малай, икенчесе ана тиен теге кырыйда, икенче малай. Дүртенчесе инде тегендә, елганың теге ягында өй сала. Монда өй салучылар бар, бар кайтучылар бар, авыл матур булгач хәзер кире кайтучылар да бар. Румия Гобәйдуллина шушы авылда туган. 41 ел элек Яңа Әнҗерә егетенә кияүгә чыгып, алдагы язмышын хәл итә. Ире Рәшид туган авылларын саклап калуны төп шарт итеп билгели. Еллар үтә, аларның дуслары, туганнары, күршеләре шәһәргә чыгып китә. Үзләре шунда тир түгә, балалар үстерә. Бүгенге көндә 4 малайлары, 3 кызлары, 17 оныклары бар. Кечкенәдән печәнен чабып, бөтен нәрсәне эшләп үстеләр, бәрәңгесен неен эшләп, малайлар да, кызыбыз да кечкенәдән эшләп үсеп. Авылны бетерәселәре килмәде инде, әле менә авылдан чыгып киткән кешеләрне дә яратмыйлар. Монда Әнҗерәгә йорт салып чыкты Ринат. Ринат абый син предатель дип кенә тора. Авылны ташлап киттең дип. Китмибез диделәр, авылдан китмибез. Кая барсаң да эшләп ашарга ни, беркем дә бер нәрсә китереп бирми, кая барсаң да эшләргә үзебездә эшлибез дип. Халыкта оясында ни күрсә, очканында шул булыр дигән гыйбарә бар. Ул бигрәк тә Гобәйдуллиннар гаиләсе мисалында аерым ачык күренә. Капка төпләреннән үтүгә күз үзеннән үзе чиста итеп каралган зур, матур бакчага төшә. Бусы безнең бакчабыз инде, эшләп бетерергә генә кирәк. Чәчәкләр яратабыз моны. Чәчәкләрне утыртабыз. Кыяр, кәбестә, кишер, суган барсы да үзебезнеке. Рәт-рәт кукуруз, карбыз, кавыннар, тагын бик күп төрле яшелчә, җиләк-җимешләргә тап буласың. Кырый-кырыйларда матур итеп кызыл, кара карлыган, кура җиләге куаклары, алмагачлар үсеп утыра. Каршы якта гаскәр кебек умарта оялары тезелгән. Монысы инде Рәшит абыегыз фронты, ди Румия ханым шаярып. Рәшит Гобәйдуллин умартачылар гаиләсеннән. Кечкенәдән бал аерта, кортларны тәрбияләргә өйрәнә. Күп еллар урман каравылчысы булып эшләсә дә, умарталары турында онытмый. Әз булса да тота. Хәзер вакыт күп, шуңа да аларны арттырырга булдым, ди ул. Үземнекеләр минем каядыр 30-35 пока чыккан вакытта. Менә аерса инде ул уже бер иллегә җитә ул. Ну, бөтенесе аерып бетә алмый. Менә шул чама хәзер инде бал вакыты җитә, без аларны кушабыз. Что бал күбрәк булсын өчен. Малайларныкы тоже тегендә аларның үзләренеке, анда 120 микән инде аларның, 130 шул чама. Эше күп булса да күзгә күренми. Тик менә балны аертып банкаларны татлы сый белән тутыргач, күңелгә рәхәт булып китә, ди умартачы. Авылыбызны бетермибез дип яшәүче Гобәйдуллиннар менә шулай итеп тормыш күрә. Башкача яши дә белмибез. Бу җәйдә эшлисе эшләребез байтак. Бакча, умартаны исәпкә алмыйча, бер малаебызга гараж, икенчесенә сарай торгызасы, йортны яңартасы бар. Авылыбызда юлы да, кибете дә, клубы да бар. Табигате дә искиткеч матур. Шуңа да Әнҗерәдән күчеп китәсебез юк, ди алар. Балык дөньяда иң файдалы ризыкларның берсе. Аның ите аксым һәм Д витамины кебек мөһим туклыклы матдәләргә бай. Балык шулай ук омега-3 май кислотасының бик яхшы чыганагы булып тора. Сәламәтлеккә файда китерсен өчен балыкны атнага 1 яки 2 куллану да җитә. Мөмкин кадәр кыргый шартларда тотылган балыкка өстенлек бирергә кирәк. Балыкны төрлечә әзерләп була. Кыздырып, томалап яисә парда пешереп. Ул яшелчәләр һәм ярмалар белән бирелә. Аш-су остасы Резида Хөсәеновадан да бер рецепт язып алыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Бүген без сезнең белән балык котлеты ясарбыз. Аның өчен безгә балык кирәк булыр. Балыкның инде бүген мин пингасиус дигән төрен алдым. Суыткычта нинди балыгыгыз бар, минтай да ярый, хек та ярый. Иң мөһиме теләк кенә булуы кирәк. Менә шулай балык филесе алдым. Укропны инде алдан турап куйдым. Безгә суган кирәк булыр, фарш ясыйбыз без. Һәм инде манны ярмасы, йомырка кирәк булыр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче без башлап җибәрик әле суганнан. Суганны инде ит тарткыч аша чыгарсагыз да ярый. Мин әле менә бүген миксер кулланам. Менә шулай безнең суганыбыз вакланды. Хәзер инде балыкны салабыз. Балыкны да шулай ит тарткычы аша чыгарсагыз да ярый. Менә шундый безнең катнашма барлыкка килде. Вакланган укроп салабыз. Менә шулай манный ярмасы салып җибәрәбез. Һәм инде бер йомырка сытабыз. Менә шулай. Һәм болгатабыз. Тоз борыч сибәбез. Бер 5 минут манныйны бүриттереп торабыз. Хәзер бүритә инде ул безнең. Табабыз кыза. Менә, хөрмәтле дусларым, безнең балыктан кыймагыбыз әзер булды. Безнең инде балык лимон ярата, шуңа күрә лимон да кисеп куйдым. Һәм инде теләге булган кеше шулай соя соусы белән дә табынга бирә ала. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, матур гомерләр, озын гомерләр насыйп итсен. Аның картиналары буенча туган якның тарихын өйрәнеп була икән. Сүз рәссам Вил Шәрәфетдинов турында бара. Ул үзенең туган мәктәбенә 60-тан артык картинасын бүләк иткән. Рәссамга быел 90 яшь тулган, ә менә 86 яшь вакытында безнең хезмәттәшебез Раил Садретдинов Ямаш авылына барып, аның җылы, якты төсләргә бай иҗаты белән танышып та кайткан иде. Бу эскиз рәссам Вил Шәрәфетдиновның Казан сәнгать училищесын тәмамлаганда эшләгән диплом эше. 1963 ел. Шул вакыттан соң күпме вакыт үткән, йөздән артык картина иҗат ителгән. Хәзер инде аларның күп өлеше Вил Шәрәфетдиновның туган мәктәбе диварларын бизи. Бу күргәзмә Балык бистәсенең культура бүлеге соравы буенча Балык бистәсендә күрсәттем мин аны, менә шунда оештырып, шунда бер ай торды, 2010 елны. Шул бер айдан соң анда булды бик зур тантаналы кичә булды инде, мине мактадылар, фәлән төгән. Мин менә үземнең бөтен иҗатымны, эшләгән әйберемне шушы үземнең авылның мәктәбенә бүләк иттем. Шушы күргәзмә менә шуннан бирле тора инде. Вил Шәрәфетдиновның бала чагы Балык Бистәсе районы Ямаш авылында үтә. Әтисе Ширияздан абзый һәм әнисе Галимә апа Ямашта мәктәп оештырып җибәрүчеләр. Ширияздан абзый Ямаш авылы тарихы белән кызыксына һәм истәлекләр язып калдыра. Алар бүген дә укучылар тарафыннан өйрәнелә. Казан сәнгать училищесында укыган Вил исә Ямаш авылы табигатен һәм халкын бик яратып рәсемгә төшерә. Менә шушы мин табигать эчендә туган, шуны күреп үскән булгач, табигать күренешләренә багышланган әсәрләрем минем күбрәк. Инде әйтергә кирәк, тема, темага язылган әйберләр шул табигать эчендә килеп чыга торган, мәсәлән, без сугыш елларында үскән минем менә күргәзмәдә сугыш темалары, балаларның тормышы, шуларны чагылдырган күренешләр миңа бик якын булды инде. Шуңа күрә алар халыкка да күренделәр, уңыш казандылар. Мондый картиналар күргәзмәсе булу Ямаш мәктәбе өчен зур горурлык һәм дәрәҗә. Моның белән республикадагы бер генә мәктәп тә мактана алмас мөгаен. Вил Шарафутдиновның күргәзмә залы безнең балаларны тәрбияләүдә, аларга рухи тәрбия бирүдә бик мөһим роль уйный. Ул картиналарда безнең авыл борын тарихы сурәтләнгән, шулай ук сугыш чоры балалары, бөтен авылыбызның узган тормышын балаларга шушы картиналар аша без җиткерәбез. Һәм менә бу картиналарның күбесе безнең тарих дәресләрендә файдаланыла, күрсәтмә әсбап буларак һәм туган якны өйрәнүчеләр түгәрәгендә дә. Менә минем артта торган картина, ул безнең бабайлар 1774 елда дип атала. Бу инде Емельян Пугачев явына восстаниесенә багышланган. Ул чорда безнең авылдан теге йөзләп кеше катнашкан дигән мәгълүматлар бар. Архивта сакланган. Буларны язып калдырган галимнәр. Һәм менә алар инде безнең район территориясендәге ике кичүне саклаганнар Кама елгасы аркылы Кызыл Яр һәм Саескан тавындагы күперләр кичүдән саклаганнар. Менә укучыларга менә шушы картина турында мин күрсәтәм дә инде җавап сорау сорыйм. Менә бу укучылар кайсы кичү булырга мөмкин? Кызыл Ярмы, әллә Саескан тавымы? Һәм шушы картинаны карап, алар бу җавапны тиз генә таба алалар. Вил Шәрәфетдинов туган мәктәбендә һәрчак көтеп алынган кунак. Ул озак еллар Яшел Үзән шәһәрендә яши, анда сәнгать мәктәбендә, соңрак татар гимназиясендә эшли. Шуңа күрә дә ул Ямаш мәктәбендә балалар белән очрашуга кайтуны көтеп ала. Рәссам гына түгел ул Вил Шәрәфетдинов, күп кырлы шәхес. Курайда татар халык көйләрен уйный, кирәк икән кулына гармун алып, анысын да җырлата. Вил абый Шәрәфетдинов белән инде без кечкенәдән таныш. Мин аның авылда ясаган картиналарын инде кечкенәдән күреп беләм һәм аның ясаган картиналарны арттан карап тора торган идем. Аның эскизларын, ул чишмәләрне һәм кошларны бик тиз эскизлар сызып ясый аладыр иде һәм шуны инде матурлап ясый торган иде. Аннан күреп инде кечкенәдән ясыйсым килде, кечкенәдән үк картиналар белән шөгыльләнәм. Ямаш мәктәбенең бүгенге бинасы 1986 елда төзелә. Аны бизәү эшендә рәссам Вил Шәрәфетдиновның да зур өлеше керә. Әйтик, әлеге мозаиканы алар хезмәттәше Рәшит Имашев белән бергәлектә ясыйлар. Шул еллардан соң 30 елдан артык вакыт үткән, ә мәктәп коридорындагы рәсемнәр әле дә сакланган. Бер вакытта да үзен теге югары күрсәтмей, теге югарыдан карамый, безнең белән аралаша һәрвакытта. Шуңа күрә без инде үзебезнең авылдан шушындый кеше чыкканга бик горурланабыз дагын, шатланабыз, сөенәбез дагын. Аңа инде алга таба дагын, аның, конечно, хәзер яше инде уже 90-га якынлашып бара. Шуңа да карамастан әле үзе менә аягында, гармунда уйный, әйткәнемчә, курайда уйный, башка төрле уен коралларында уйный һәм дә рәсем ясавын да дәвам итә. Шуңа күрә инде аңа исәнлек-саулык телибез, алга таба да шушы мәктәп белән, авыл белән үзенең арасын өзмәсен ие. Гомерен рәсем сәнгатенә багышлаган Вил Шәрәфетдинов 86 яшендә булуына карамастан, Яшел Үзән шәһәрендә яшәп, бүген дә актив иҗат итә. Әле киләчәктә ул ясаган картиналарның Ямаш мәктәбе күргәзмәләр залында урын аласы бар. Татарстан Яңа гасыр каналы тәүлек буе һәм ике телдә эшләүче телеканал. Тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гадәтләре, йолаларын чагылдыра. Моннан тыш, ул чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче күпер дә булып тора. 20 ел Яңа гасыр телеканалы үзенең иң яхшы югары сыйфатлы тапшырулары белән сезне, ягъни тамашачыларны сөендерә. Бу еллар республика тормышында да зур вакыйгалар белән истә калган. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2009 елның 15 июнендә Татарстанның рәсми делегациясе Төркмәнстанга эш сәфәренә барды. Тагын 3 елдан Казанда яңа ашыгыч медицина ярдәме машиналары тәкъдим ителде. 2015 елның бу көннәрендә Россиянең регби 7 буенча хатын-кызлар җыелма командасы Гран-при Европа сериясенең тәүге этабында беренче урын яулады. Бу уеннар Татарстанда үткәрелде. Табигатьтә дә, рәсемдә дә, вазада да, бакчада да чәчәкләр кайда гына булса да, бөтен җирдә дә матур. Әйе, менә хәзер без шушы чәчәкләргә телевизор экраннары аша булса да сокланып карыйк әле. Республикабызның иң яхшы мөгаллимнәре белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Саяз Гыйматдинов исемендәге Осиново гимназиясе директоры, Татарстанның атказанган укытучысы Гөлинә Саттарова. Гөлинә ханым, исәнмесез? Хәерле иртә. Башлыйк әле иң баштан. Без инде гадәттә менә шушы рубрика кысаларында иң беренче сорыйбыз тормыш юлын, иҗат юлын, ничек кереп киттегез? Гомумән, әйдәгез, башыннан башлыйк әле. Без инде сорашырга өлгердек, сез Чүпрәле районыннан дидегез. Чишмә башы кайдан башлана, Гөлинә ханым? Мин сүземне болай башлар идем. Мин кечкенәдән педагог хезмәтенә гашыйк кеше. Үземә әле хәтерлим, 4 яшь вакытымда үземнең энемне аптырата-аптырата укыта башлаганымны. Рәсемнәр ясый белмәсәм дә, рәсемнәр ясап, аңа русчалап сораулар биреп, менә шушылай иттереп эшемне башладым. Ә инде укырга кергәннән соң, иң беренче минем остазым, беренче укытучым Гөлчирә Замалтдинова. Менә ул шуның хәтле итеп мәхәббәт уятты шушы хезмәткә. Менә шушыннан инде мин янып яшәдем бу хезмәт белән. Ә үзегезнең остазыгыз дип кемне атый аласыз? Менә, мөгаен, ул геннардан киләдер, име башта. Минем бит инде бабам әтием ягыннан 18 гасырның икенче яртысында дөньяга килгән һәм аның улы Исхак бабай туган безнең. Һәм ул үзенең бик каты белемгә, ул белем алырга омтылган. Авылда алган белеме генә, мулладан алган белеме генә аңа канәгатьләндермәгән. Менә шулай итеп ул Кырымга, Бакчасарайга укырга киткән һәм Зынҗырлы мәдрәсәдә укыган. Бәлки шуннан да киләдер, каннар буенча. Ә инде үземнең укыткан укытучыларым бик нык хөрмәт итәм. Шушы беренче укытучым Гөлчирә апа булса, аннан соң инде Җәүһәрия апа булды, үземне укыткан. Менә шулар миңа зур мәхәббәт уяттылар шушы хезмәткә. Үзегез беренче укытучы булып кергән классыгызны, мәктәбегезне хәтерлисезме? Кайда булды бу? Әйе, бик нык хәтерлим. Мин озак еллар Акъегет мәктәбендә эшләдем. Һәм шушында башта миңа директор бирде шундый класс, ул шундый тыныч иде. Шуннан соң инде килеп кушылды башка авыл балалары да, тыныч түгел класс барлыкка килде безнең. Шуннан директор әйтә инде, бу тыныч класс белән генә эшләмә әле син, дип әйтә. Мин сиңа менә шушы классны бирим әле, ди. Һәм инде мин менә шул зур класста эшләдем. Класста барысы да лидерлар иде. Шулар белән көн-төн бергә ятып, шундый матур итеп класс чыгардым мин. Менә шул балаларым бик истә инде. Хәзерге көнгә кадәр алар аралашып торалар, я сәлам җибәрәләр, я язып җибәрәләр. Менә шундый, шулай итеп яшибез. Гөлинә ханым, менә шушы сезнең хезмәт стажы 30 ел, шуның 20-се җитәкчелек вазыйфасында. Менә шушы директор бул әле дигән тәкъдимне ничек кабул иттегез сез? Менә монда җитәкчелек хезмәтендә минем остазым Ләлә Нигъмәтуллина булды. Ул Акъегет мәктәбендә үзенең Яшел Үзән. Яшел Үзән районы Акъегет мәктәбендә үзенең ул пенсия яше җиткәннән соң миңа әйтә инде, мин ул вакытта директор урынбасары булып эшлим. Әйтергә кирәк, мин теләмәдем булырга. Күрәдер идем ул эшнең шуңа катлаулы икәнен, балалар белән эшләргә, халык белән эшләргә, әти-әниләр белән эшләргә бик каты җаваплы. Шул вакытта хозяйство да бар бит әле. Шуңа күрә мин риза булмадым, ул әйтә инде, юк, менә синнән була, син аны булдырасың, син аны алырга тиеш дип, менә шушылай ул мине, ну, килештем инде шуннан соң. Мине куярга килделәр дә, чынлап та менә шушы мине игълан иткәннән соң, мин өйгә кайтканнан соң бик нык уйландым, бәлки җылап та алганмындыр, ничекләр генә алып барырмын. Акъегет мәктәбе ул аның планкасы югары иде. Анда Акъегеттә бит шулай укымышлы кешеләр чыккан. Анда Ижбубыйдан килгән укытучылар укыткан, Заһидулланың беренче светский мәктәбе булган аның. Ничекләр генә алып барырмын икән дип уйладым. Әмма ләкин, димәк, миңа ышанып тапшырганнар икән, мин булдырам кебек тоелды. Көнне төнгә ялгап эшләп, төрле-төрле проектларны тормышка ашырып, Аллага шөкер, үзем киткәндә мәктәп зур дәрәҗәдә калды. Менә 20 ел җитәкчелек иттегез, әле җитәкчелек кенә түгел, чыннан да җаваплылык, укытучы белән ата-ана һәм бала арасындагы бер күпердә бит әле сез, әйме? Үзегез укытучыларга нинди таләпләр куйдыгыз, нәрсә сорадыгыз? Менә алардан укытучылы буларак балаларга мөнәсәбәттә. Иң беренче мин әйтәм, балаларга якын булыгыз. Сез аларга каты да булыгыз, әмма ләкин шул вакытта дустанә дә булыгыз. Аның өчен дәрес укытуына җитми. Дәресләрдән соң калып, бергәләп сөйләшеп, төрле проблеманы чишеп, менә шулай булганда гына бала белән якынаеп була. Әгәр бала сиңа ышанып карый икән, синең инде эшең бетте дигән сүз, синең эшең алга таба бара. Ә үзегезнең балаларыгыз сезнең эшне дәвам итәләрме? Әйе, һичшиксез, икесе дә минем педагоглар. Олы кызым инде бүгенге белемне, укытучыларның белемен үстерү институтында эшли, һәм инде менә бу ТНВ каналында эшли инде ул. Ә икенчесе Бионика лицейында башлангыч сыйныфны укыта. Ул әле узган ел гына Арча педагогик көллиятен бер тәмамлады. Ә инде һәм Федераль университетта журналистика факультетында белем ала. Субханалла. Яшь укытучыларга менә әле генә профессияләрен инде сайлап, бәлки соңгы курста укып, үз дөньяларын укытучылык белән бәйләргә җыенган, ә бәлки бераз гына куркып торган яшь белгечләргә нинди киңәш бирәсегез килә? Чөнки без беләбез, менә Арча педкөллияте дидегез, мин үзем дә шул көллиятне тәмамладым. Һәм безнең төркемдәге ярты студент дип әйтик инде, әйме, чыгарылыш студентлары үз өлкәсе белән китмәде. Менә андыйлар булса, телеканал каршында утыралардыр, нинди киңәш бирер идегез? Мин иң беренчедән аларга әйтер идем, курыкмагыз. Сез бит аны сайлагансыз, шушы профессияне, курыкмагансыз бит. Аны дәвам итәргә кирәк. Миңа калса, иң дәрәҗәле профессия ул укытучы профессиясе. Сиңа әти-әни дә баш ия. Бары тик алардан уртак тел табарга гына кирәк. Балалар да шулай ук баш ия. Синең хезмәтең дәрәҗәле, мактаулы дип саныйм мин. Шуңа күрә бер дә курыкмыйча килергә кирәк мәктәпләргә. Без сезнең белән килешәбез. Бик зур рәхмәт, Гөлнә ханым. Инде күркәм әңгәмә өчен шушы урында сезнең белән саубуллашып, без тапшыруыбызны дәвам итәрбез. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бездә кунакта Татарстанның ат казанган укытучысы Гөлинә Саттарова булды. Ә без дәвам итик. Буа районының Килдураз авылына юл алыйк әле. Монда эшләп килүче фольклор ансамбль белән танышырга вакыт җитте. Исәнмесез, хәерле Яңгыр явып китте. Шуңа да чараны бина эчендә үткәрергә булдык, дип каршыладылар безне биредә. Гадәттә, мондый очрашуларны алар аланлыкта, урман, кырларда үткәрәләр икән. Фольклор төркеме оешканга ун елдан артык. Максатлары җыр-биюләр өйрәнү, буш вакытларын файдалы уздыру гына түгел, үзләре белгәнне яшь буынга да өйрәтеп калдыру. Җәй көне без инде файдаланып калырга тырышабыз, балаларны җыйнап, менә шушында үзебездән соң да килгән буынга аңлатып, дәвам итерләр бездән соң да дип ышанып, шушы кичәне ел саен оештырабыз. Алар белән тау битләренә чыгабыз без, Зөя буйларына барабыз, үләннәр турында сөйлибез барысын да. Экскурсияләргә чыгабыз. Экология буенча менә Гөлнара белән бергә йөрибез без балалар белән тоже. Без инде киләчәктә дә әлеге бәйрәм дип әйтсәк тә ярый инде, традициягә кертергә җыенабыз. Дару үләннәрен җыю, киптерү, саклау, куллануның тәртибе, шартлары бар. Шулай ук мунча себеркесе әзерләүнең дә үз вакыты, тәртипләре. Ә хуш исле дару үләннәрен дә кушып бәйләсәң, шифасы тагын да күбрәк булачак. Чабынырга яратучыларга шул киңәшем, мунча чабынган очракта барыбер чамасын белеп файдаланыр, чабынырга кирәк. Әйтәләр бит, врач белән киңәшергә, шуның өчен чабынырга яратам дип, себерке белән кайнар эсседә ничек чабынган, барыбер инструкция дип инде. Файдасы урынына зыян күрә күрмик. Әй, әй, файдасы урынына зыянын күрә күрмик. Менә безнең Көлдураз авылы җирлеге табигатькә, шифалы үләннәргә бик каты бай. Менә без бүген шушы кичә өчен кырга барып үзебез төрле шифалы үләннәр җыеп кайттык. Иң беренче менә шалфей. Бу шалфей теш казналары авыртканда, теш сызлаганда бик файдалы. Ә менә бу бездә инде татарча чәнчү уты дип атала. Бу йортка шайтаннар кермәстән ишек башларына куябыз. Гөлбадран, ромашка, карлыган яфрагы, бетнек, мелисә. Бартышны мунча себеркесе иттереп тә файдаланабыз. Аннары йиткергәндә алысын салып балаларга дару иттереп тә ясыйбыз. 34 ел авылда китапханәче булып эшләүче Резидә апа дару үләннәре турында сәгатьләр буе сөйли ала. Файдалы хезмәтне җыр-моңга үреп, чын бәйрәм итеп үткәрә беләләр биредә. Атнага ике тапкыр җыелабыз, менә конкурсларга да катнашабыз. Үзебезнең һәрбер оештырган концертларыбызда үзебезнең фольклорыбызны катнаштырырга тырышабыз. Яңадан-яңа җырлар өйрәнәбез. Һәм анда бер җыр гына түгел инде, төрле-төрле җырларыбызны өйрәнеп, шушылай менә безнең атнага ике очрашабыз. Безнең пенсионер апалар бик теләп йөри. Менә садикта эшләүчеләребез бар, мәктәптә укытучы апаларыбыз да бар инде, алар да теләп йөри. Үзебезнең коллективыбыз, менә библиотекарыбыз, фольклорыбызның җитәкчесе безнең Шафиуллина Фәния апа. Ул безнең пенсионер. Ул безгә атна саен яңадан-яңа җырларын өйрәтә, уйлап чыгара, китаптан эзләп таба, безгә искерәк җырларын өйрәтергә тырыша. Авыл чишмәләргә бай. Саф чишмә суыннан кайнаткан үлән чәйләре, үз бакчаларында өлгергән җиләк-җимеш кайнатмалары белән тәмләп чәй эчү үзе дә күңелле. Буа районы Черки Килдураз авылында узган бәйрәмнән күпләр файда һәм күңел күтәренкелеге алгандыр мөгаен. Без этномузыка дигәндә һәм аерым алсак төрки халыкларының этномузыкасын бәяләгәндә дала рухы бөркелеп торган борынгы төркиләрне күзаллыйбыз. Тыва, казах, башкорт, кыргыз халкының шундый рухтагы этник музыкасына мөкиббән китәбез. Бүген Моң сандыгы сәхифәсендә Руслан Габидов та безне кыргыз халкының уен коралы белән таныштырыр. Исәнсез, хөрмәтле халык иҗатын, музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Уен коралларының формасы, зурлылыгы, материалы, хәтта тембры кешеләрнең кайда яшәве белән, халыкның нинди шартларда, нинди табигатьтә яшәве белән тыгыз бәйле. Мисал өчен, кыргыз халык музыка уен коралларын алыйк. Инде кыргыз музыкасы табигать һәм табигатьтә яшәү рәвеше белән аваздаш. Менә алыйк аларның җырларын, җырлардагы сүзләр, сүзләрдә аларның табигате чагылына, күчмә яшәү рәвеше чагыла. Инде хәтта инструменталь композицияләрне алганда да, анда инде табигать белән бу музыка аваздаш. Без беләбез кыргыз халкының күп кенә уен коралларын. Мәсәлән, кыргыз халкы дигәндә күз алдына килә кыл кыяк, мәсәлән, комуз, керне уен кораллары. Инде без бүген кыргыз халкының Жыгач, оос, кумуз дип аталган музыка уен коралы турында сөйләшербез. Кыргыз халкының теле төрки тел. Безнеке татарныкы шикелле. Шуңа күрә аның теле безгә аңлаешлы. Инде без жыгач, авыз, кубыз, комыз дигәндә, без безнең татар теленә бик охшаш. Әйдәгез әле карап китәйек әле. Жыгач, димәк, агач дигәнне аңлата, оос, димәк, авыз дигәнне аңлата, комуз, димәк, кубыз яки гомумән уен корал дигәнне аңлата. Инде тапшыруда аңлаешлы булсын өчен мин бу уен коралын агач авыз кубыз дип әйтермен яки агач кубыз дип кенә дәшермен. Инде агач кубыз иң борынгы уен кораллар рәтенә керә. Бу уен коралы инде тимер кубызга кадәр барлыкка килгән. Музыковедлар шундый фикердә, бу уен коралы бер үк вакытта берничә җирдә барлыкка килергә мөмкин. Мәсәлән, Себер халкы шушы уен коралын биредә үскән, тайгада үскән агачлардан ясаган булсалар, мәсәлән, көньякта яшәүче халыклар, мисал өчен, бамбук агачыннан ясый торган булганнар. Агач кубызны бер башында таррак булган агач пластинадан ясыйлар. Бу уен коралының озынлыгы каядыр 18 сантиметр тәшкил итә, киңлеге 2 сантиметр тәшкил итә. Шушы пластинаның уртасында тел уелган, телгә бәйлиләр 30 сантиметр озынлыкта ефәк җеп бәйлиләр. Менә шушы җеп пластинаны тарта, авызга териләр, пластинаны җеп ярдәмендә тарталар һәм менә шунда тавыш барлыкка килә. Инде бу пластинаны ясыйлар, мәсәлән, зелпе агачыннан, барбаристан ясыйлар, яки бүре җиләге дибез, яки карга миләшеннән ясыйлар. Элек-электән агач кубызда хатын-кызлар уйнаганнар. Инде замана үзгәрә бара, бүгенге көндә бу уен коралында ир-атлар да уйныйлар. Әгәр без тимер кубыз белән чагыштырабыз икән, тимер кубызның теле йомшаграк сыгыла, шуңа күрә аның тавышы да озакка тирбәлеп тора. Агач кубызның теле каты, бөгелми, сыгылмый, шуңа күрә аның тавышы кыска-кыска гына бирелеп ала. Инде элек-электән үк бу уен коралында бурдон тавышы ярдәмендә төрле табигать тавышын тасвирлаганнар. Ә инде бүгенге көндә шушы уен коралында ялгыз музыкантлар гына түгел, ә музыкантлар, берничә музыкант төрле коллективларда, ансамбльләрдә берничә музыкант уйный. Инде хәзер сүздән музыкага күчик. Бездә бүген кунакта махсус музыкант. Ул Кыргыз Республикасының мәдәният отличнигы, Устат Шакирт исемле традицион музыка үзәгенең музыкаль җитәкчесе Кутманалы Султанбеков безгә Күкүк исемле кыргыз халык композициясен уйнап күрсәтер. Әйдәгез әле, бергәләп тыңлыйк. Шушы яхшы нотада без үзебезнең сәхифәне төгәллик. Исән-сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Әгәр өеңдә булмаса, әфлисуннар, бананнар, өзеп алганны көтәләр, миләш, шомырт, баланнар. Һәм чияләр дип тә өстисе килә. Чөнки алдагы видеоязмабыз чия турында булачак. Үзебездә үсә торган файдалы җиләк-җимешләрнең берсе, чия. Бүген анда булган витаминнар турында сөйләшербез. Чия агачы телгә алынган беренче хезмәт грек фәлсәфәчесе Теофрост тарафыннан безнең эрага кадәр дүртенче гасырда язылган. Беренче тапкыр чияне Кытай һәм Кавказ территорияләрендә культуралаштыралар. Җиденче гасырда ул Европага, уникенче гасырда Россиягә үтеп керә. Чия агачының ботаклары төрле якка юнәлеп үсә. Чия җимешенең төсе дә аның сортына бәйле рәвештә сары, ал, кызыл була ала. Тәме дә әчкелтемнән баллыга кадәр төрләнә. Чия файдалы витаминнар чыганагы. Анда каротин, С витамины, фолий кислотасы, тимер һәм кумариннар бар. Ул кан басымнары югары булган кешеләр өчен файдалы. Кызыклы фактларга килгәндә, Антон Павлович Чеховның Вишневый сад, ягъни Чия бакчасы дигән пьесасы бар. Галимнәр фикеренчә, бу пьеса язылган вакытта илебездә Владимирская сортына караган чия популяр булган. Япониядә күпләрнең һушын алырлык сакура агачы үсә. Алар да чия агачлары икән бит. Тик вакытлар үтү белән алар үзгәргән. Сакураның җимешләре булмый, ә чәчәкләре матурлыгы белән кешеләрне озак вакыт сокландырып тора. Бездә гадәттә чияне туңдыралар һәм кыш көне эретеп ашыйлар. Туңдырылган чиядә С витамины күп. Шулай ук лимон, алма кислотасы, бета-каротин, А, Б1, Б2, Б5, Б6, Б9, Б12, Е, К, ПП витаминнары бар. Туңдырылган чия тын юлларына да файдалы. Аппетитны күтәрергә сәләтле, йөрәк эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Чия согын ютәл булганда эчәләр, ул тын юлларын чистарта. Чия суы тешләрнең эмален нечкәртергә мөмкин. Шуңа күрә чия ашагач авызны чайкатырга кирәк. Ашказаннары авыру, язва кешеләргә чияне саклык белән генә ашарга киңәш итә табиблар. Файдасын күрегез, сау-сәламәт булыгыз! Кунакханәбезгә рәхим итегез, кадерле телевизор караучылар. Бездә кунакта Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдрахманова. Айгөл, сәлам. Хәерле көн, исәнмесез. Айгөл буш кул белән түгел, һәрвакыттагыча үзенең дуслары, үзенең җан иптәшләре белән килгән. Кемнәр бу? Бөҗәкләре белән, әйе бит. Әйе, бүген менә таныштырып үтәсем килә. Инде безнең, ничек дип әйтим, соңгы өч ел эчендә үзләштерелгән һәм инде тикшергән яңа төр файдалы бөҗәгебез, ул да булса падизус дип атала. Ул безнең Күпләрнең үзәгенә үткән колорадо коңгызына каршы эшли торган бөҗәк булып санала. Көрәшә торган. Бу Көрәшә торган. колорадо коңгызы белән көрәшә торган яңа ысул кебек килеп чыга. Без гадәттә бит сиптереп, агу белән көрәш, көрәшү ысулына ияләнгән дип әйтик инде. Әйе, Һәм ә әле бу бу табигый. ысул шактый шикле, чөнки бу агудан соң барыбер бәрәңгеләр аның кадәр натураль каламы юкмы дигән сорау туа бит. Ә болар теге турыдан-туры көрәшеп, колорадо коңгызы белән сугышып. Әйе. Менә бик дөрес нәрсәгә басым ясыйсыз. Дөрестән дә ул мин инде химик препаратларга каршы бернинди дә теге начар сүз әйтмим, әйе бит, һәрбер нәрсәнең үз урыны. Әмма үзеңнең бакчаңда натураль, ничек дип әйтим, экологик яктан куркынычсыз продукция җитештерү, булдыра алу мөмкинчелеге бүген бар. Дөресен генә әйткәндә, менә болар инде бу бөҗәкләр нинди дә булса яңа уйлап чыгарылган әйберләр түгел. Безнең табигать шулай яратылган, һәрбер корткычның аңар каршы көрәшә торган корткычы бар. Файдалы бөҗәк дип атала инде ул. Менә бу очракта, менә колорадо коңгыз безнең каян кергән? Америкадан кергән, әй бит. Менә бу падизус та безнең шул яклардан кайтарылган файдалы бөҗәк булып санала. Менә монда инде сез үзегез дә карап киттегез, ничек иттереп алар эшлиләр. Ул безнең болай игътибар белән карасан, аның имаго дибез инде, менә зур корт, ул безнең кура җиләгендә була бит әле, ниләр. Теге кура җиләге тәмле дип кенә ашып дип капканнан соң бер төрле бик тәмсез бер бөҗәкләгә бит, шулмы инде ул? Менә шуңар ошаган алар, рәвеше белән аңар ошаган, әмма ул икенче төрле, инде әйткәнемчә, шул без аны соңгы өч елда гына әле, өч ел эчендә үзләштердек аның җитештерү, ничек дип әйтим, технологиясен. Һәм инде Үрчетү дип үрчетү, атала. әйе, ысулын. Һәм нәрсә әйтәсе килә, менә шушы соңгы 2 елда тикшергәннән соң шуны әйтәсебез килә, әгәр дә менә шушы падизусны Колорадо коңгызының йомырка салу фазасыннан көрәшә башлыйбыз икән, бик яхшы результат бирә, нәтиҗәләр бирә. Безнең хәтта шундый бер очрак булды узган елны, бер абыем килде дә, миңа ди, бирегез берәр нәрсә ди, мин бирдем дә инде, мин ди 2 атнага китәм ди, ял итәргә ди. Теге коңгызлар уже барлыкка килә башлады, теге сакласын самый главный дип инде. Мин инде әзрәк теге куркып та калган идем, әмма иң мөһиме, мин инде аны оныттым биргәннән соң, 3 атнадан соң ул миңа фотолар белән рәхмәт әйтеп җибәрде. Иң кызыгы ди, сезон ахырына кадәр менә Колорадо коңгызы барлыкка килмәде ди. Моны беләсезме, нәрсә белән дә аңлатыла бу? Менә ул файдалы бөҗәкләр табигатькә чыгарганнан соң үрчи башлыйлар. Үрчүдән генә түгел, алар теге үзләренә күрә билгеле бер феромон дип ис чыгаралар һәм нәтиҗәдә алар яңадан тирәлеккә, анда бит инде шулай ук ни бара, конкуренция бара алар арасында да, алар табигый энтомофагларны нитәләр. Җәлеп итәләр. Нәрсә соң энтомофаг? Энтомофаг ул файдалы бөҗәк. Икенче төрле. Үзләре ис чыгаралар да, калган файдалы бөҗәкләр болар янына килә. Әйе, ни өчен дигәндә, чөнки гаскәр арта башлый. Әйе, ни өчен дигәндә, чөнки дөресен генә әйткәндә, бөтен җирдә дә һәрвакытта да көрәш бара. Менә алар артып китмәсен өчен бездә бар әле дип бүтәннәр дә килеп, менә шул нәтиҗәдә ниндидер бер куркыту теге исләре дә бүлеп чыгарып, шунлык белән дә аңлатыла ул. Аларның менә табигатьтә теге безнең кебек аларга акча эшләргә кирәк түгел, аларга бары тик тукланырга һәм үзләренең дәвамчыларын калдырырга кирәк, име? Менә бу очракта инде алар чыгуга эзли башлыйлар нәрсә белән дә булса тукланырга. Һәм туклану чарасы буларак, менә без аны лаборатор шартларда менә шул хрущаклар белән тукландырып торсак, әнә алар хоботоклары белән нападать итәләр, теге һөҗүм итәләр дә, аларның эчендәге сыекчасын суырып тукланалар. Ә инде табигатькә чыгарганнан соң, алар йомырканы бик күп нитәләр, алар юк итәләр. Аның сыекчасын эчәләр. Ә колорадо бер-берсе белән көрәшми булып чыгамы? Йомыркасына гына һөҗүм итә, моның каршына ата колорадо коңгызы килеп чыкса, аларга да каршы эшли, бары тик нәрсә әйтәсе килә. Ни өчен йомырка фазасына басым ясыйбыз? Чөнки алар бер көнгә йөзләгән йомырканы юк итәргә мөмкиннәр. Берсе. Ә колорадо ул бит инде зур, алар бер колорадо аңар бер көнгә җитәргә мөмкин. Минем менә бер соравым бар. Менә бер бәрәңге төбенә ничә шушындый кортны җибәрергә кирәк? 1 квадрат метрга нормасы 2 кимендә 2 экземпляр чыгарга кирәк. Әгәр дә инде менә әле генә барлыкка килде икән, теге ничек дип әйтим, минимумнан башлап 1 квадратный метрга 1 экземплярдан чыгара башлыйбыз инде. Менә шулай әкренләп бер 2 атнага, теге 2 атна саен аз-азлап өстәп торырга кирәк булачак. Моны инде әйтик, бәрәңгене утырткач ук шушы ниләрне чыгарга тиешбез бакчага. Юк, корткыч барлыкка килә башлагач. Ягъни инде менә бәрәңге үсә башлады. Колорадо йомырка сала башлады. Димәк, без инде чыгара башлыйбыз акрынлап падизусны. Ә булар кышлый аламы, яисә без аны ел саен? Безнең табигать шартларына кызганычка каршы әле алар яраклашмаган. Ни өчендер менә колорадо коңгызы, әйе, колорадо коңгызы ул безнең кышларга яраклашкан, кызганычка каршы әле менә аның аңар каршы эшли торган энтомофаг ияләшеп бетә алмый. Бәлки күз күрер, ни өчен дигәндә табигать җылына безнең көньяктагы корткычлар хәзер бик тиз ияләшәләр. Минем уйлавымча, ул да ияләнәчәк. Ә менә 1 квадрат метрга дисең, Айгөл. Ничек аның һәрбер квадратны үлчәп шулай ыргытып йөрисеңме, яисә әйдә, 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 тәш, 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 тәш. Юк, аны инде без бит инде беләбез ничә сутый җир барлыгын, име? Кимендә без аның нормасын чутлап чыгарабыз да, аны диагональ буенча да куеп чыксак була. Сез аны күреп торасыз. Алар бик шук, алар бик тиз хәрәкәтчән. Алар йөгерәләр. Сез аны чыгарганнан соң, сез инде бер 5 минуттан соң аларны күрмәячәксез. Үзләре таралып бетәләр. Шул бер урыннан гына җибәрәсе була. Диагональ буенча куеп чыксак уңайлырак. Теге аларга инде әллә ни ерак эзләп йөрмәс өчен. Әйе. Ярый, без инде бәрәңге темасын теге шактый җентекләп тикшердек дип әйтергә мөмкин. Тагын бу чорда ниләр белән мәшгуль безнең бакчачылар? Нинди киңәшләрегез бар? Нәрсә әйтәсе килә? Бүгенге көндә инде менә корткычлардан тагын әйтәсе килә. Гөблә быел бик күп, бүтән корткычларга әлегә басым ясаучылар юк. Теге ничек дип әйтим, менә шул гөбләгә каршы эшләргә кирәк инде. Ни өчен дигәндә, әгәр дә аларның шулай ук вакытында көрәшеп калмасак, үсемлекнең согын эчеп алар бик нык зыян китерәләр, иммунитетны төшерәләр. Аңар каршы эшләргә кирәк. Һәм инде, әлбәттә, менә хәзер эшләргә кирәк төрле авыртуларга каршы. Шул ук бәрәңгедә фитофторозга каршы, шул ук җиләктә, мәсәлән, төрле тап пятнистость дибез инде, менә шул авыртуларга каршы профилактик чараларны хәзердән үк эшләргә кирәк. Айгөл, аһа, менә бик күп кенә районнарда кырау төште, хәтта бәрәңгегә менә ул зыян ясыймы, яисә ул алга таба үсеп китә аламы андый бәрәңге? Әлбәттә инде ул менә яхшы гына үсеп утырган ни кебек үсеп китмәячәк инде. Аның барыбер ничектер күпмедер процентка зыяны әлбәттә бар. Ни өчен дигәндә, ул бит инде өшетеп алды күпмедер өлешен. Хәзер аларга бу үсемлекләргә иммунитетны ныгытырга ярдәм итәргә кирәк, үсеп китәргә. Препаратлар ярдәмендә? Препаратлар бар, әйе. Аларга инде теге, мәсәлән, гуминовый кислота кебек составында булган препаратлар белән аларга әлбәттә ярдәм итеп, иммунитетларын ныгытырга ярдәм итәргә кирәк. Кешегә дә иммунитетын ныгытырга кирәк, бәрәңгегә дә. Әлбәттә. Шушы ноктада без бүгенге бу тапшыруга сезнең белән сау булашырбыз. Айгөл, бик зур рәхмәт. Менә әле бу теманы өйрәнәсе дә өйрәнәсе, миңа кызык булып китте әле. Хәтта тапшырудан соң да сөйләшеп бетерербез. Әлегә сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Балык дөньяда иң файдалы ризыкларның берсе. Аның ите аксым һәм Д витамины кебек мөһим туклыклы матдәләргә бай. Балык шулай ук омега-3 май кислотасының бик яхшы чыганагы булып тора. Сәламәтлеккә файда китерсен өчен балыкны атнага 1 яки 2 куллану да җитә. Мөмкин кадәр кыргый шартларда тотылган балыкка өстенлек бирергә кирәк. Балыкны төрлечә әзерләп була. Кыздырып, томалап яисә парда пешереп. Ул яшелчәләр һәм ярмалар белән бирелә. Аш-су остасы Резида Хөсәеновадан да бер рецепт язып алыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Бүген без сезнең белән балык котлеты ясарбыз. Аның өчен безгә балык кирәк булыр. Балыкның инде бүген мин пингасиус дигән төрен алдым. Суыткычта нинди балыгыгыз бар, минтай да ярый, хек та ярый. Иң мөһиме теләк кенә булуы кирәк. Менә шулай балык филесе алдым. Укропны инде алдан турап куйдым. Безгә суган кирәк булыр, фарш ясыйбыз без. Һәм инде манны ярмасы, йомырка кирәк булыр. Бисмиллахир-рахманир-рахим, эшебезне иң беренче без башлап җибәрик әле. Суганнан. Суганны инде ит тарткыч аша чыгарсагыз да ярый. Мин әле менә бүген миксер кулланам. Менә шулай безнең суганыбыз вакланды. Хәзер инде балыкны салабыз. Балыкны да шулай ит тарткычы аша чыгарсагыз да ярый. Менә шундый безнең катнашма барлыкка килде. Вакланган укроп салабыз. Менә шулай манный ярмасы салып җибәрәбез. Һәм инде бер йомырка сытабыз. Менә шулай. Һәм болгатабыз. Тоз борыч сибәбез. Бер 5 минут манныйны бүректереп торабыз. Хәзер бүретә инде ул безнең. Табабыз кыза. Менә, хөрмәтле дусларым, безнең балыктан коймагыбыз әзер булды. Безнең инде балык лимон ярата, шуңа күрә лимон да кисеп куйдым. Һәм инде теләге булган кеше шулай соя соусы белән дә табынга бирә ала. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, матур гомерләр, озын гомерләр насыйп итсен. Берәүләр интернетта мәчеләр катнашында видеолар карарга ярата, икенчеләр балалар төшерелгән кызыклы видеоларга мөкиббән. Ә менә син, Әдилә, кайсыларын карыйсың? Миңа панда аюлары ошый. Йомшак, түгәрәк бу җан ияләре Миләүшә Ризванованы да битараф калдырмый икән. Бүген Кызык дөнья сәхифәсен аларга багышларга булган. Җир шарыбызда нинди генә җан ияләре яшәми. Микроскоптан гына күреп була торган микроорганизмнардан алып 2 метрлы жирафка кадәр. Бүгенге чыгарылышны мин күптәннән кызыксындырган бик үзенчәлекле формалары, тышкы кыяфәте белән аерылып торучы аюга багышлыйсы килә. Сүзем, әлбәттә, панда турында. Зур панда яки бамбук аюы, шулай ук хин камышы аюы, үзенчәлекле каралы-аклы төсләргә ия булган имезүче хайван төре. Панда аюлары Үзәк Кытайның таулы төбәкләрендә, Сычуань һәм Тибетта яши. Панданың кытайча атамасы пиньинь, аю мәче дигәнне аңлата. Аның озынлыгы якынча 1 метрдан алып 2 метрга кадәр җитәргә мөмкин, ә массасы 17 килограммнан алып 160 килограммга кадәр. Гадәттә, ана пандага караганда ата панда зурлыгы буенча 10 процентка һәм авырлыгы буенча 20 процентка күбрәк була. Аның тәне массив, куе ак йон белән капланган, күзләр тирәсен кара таплар урап алган, колаклары, аяклары шулай ук кара буяуга манган сыман. Арткы кыска юан аякларында үткен тырнаклар урнашкан. Алгы аякларында зур бармак һәм 5 гади бармаклар бар. Кайчакта панда күкәй, кечкенә кошлар, җәнлекләр, бөҗәкләр, хәтта үләксә белән дә туклана. Әгәр бамбук агачы уңмаган ел туры килсә, панда аюлары ачлыктан да үләргә мөмкиннәр. Мондый күңелсез хәл еш очрамый. Соңгы тапкыр 1963 һәм 1975 елларда булган. Җәен пандалар югары температурадан качар өчен 4000 метрлы биеклеккә менәләр. Артларыннан күзәтү дә сезгә ничектер миңа зур ләззәт китерә. Кызыклы фактларга килгәндә, бүтән аюлардан аермалы буларак, панданың койрыгы шактый озын була, 10-15 сантиметр. Ерткыч хайван булуга карамастан, панда гомере буе бамбук һәм төрле үләннәр белән генә туклана. Олы панда 30 килограммга кадәр бамбук ашарга мөмкин. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин, Миләүшә Ризванова булдым. Исән-сау булыгыз. Айваз, ничек уйлыйсың, манзара тапшыруын нәрсәдән башка күз алдына китереп булмый? Файдалы мәгълүматтан, кызыклы кунаклардан, һәм эчтәлекле сюжетлардан. Курай татар милли гореф-гадәтләрен саклауда да бик зур роль уйный. Халык уен кораллары арасында курай иң борынгысы һәм киң таралганы дип санала. Курай уен коралларын барлыкка килү тамырлары күптән килә. Башкорт һәм татар мәдәниятендә таралган. Курай тавышларын туйларда, бәйрәмнәрдә элек-электән ишетергә мөмкин булган. Курай гади генә түгел, ә профессиональ уен коралы. Казанның яшь курайчылар студиясе оркестрга кушылып отчет концертын күрсәтте. Концертта танылган композиторлар, татар халык җырлары яңгырады. Курай милли төсмерләр, милли тәрбия биреп торучы музыка уен коралы. Бүген безнең Әлүки курайчылар студиясының җәйге концертыбыз. Безнең өчен ул зур горурлык һәм зур адым, чөнки безнең өчен бу концерт чыннан да уникаль. Бүген курайда Галиябану һәм бию көен уйныйм һәм ана Габдулла Тукайның ана догасын сөйлим. җырлар тыңлап үскән бала ул тәрбиясез була алмый. Шуңа күрә мин дә баламны курайга бирергә булдым һәм моңа бер дә үкенмим, чөнки ул Салих Сәйдәшев, Рөстәм Яхиннарның кем икәнен белә, шул аларның иҗатлары белән тәрбияләнеп үсә. Иң беренче чиратта Ләйсән Нургаязовнага зур рәхмәтләребез, чиксез ихтирамыбыз. Аның менә шушындый милли җанлы булып, курайны шушылай татар балаларына җиткерүе, алдагы буынга менә шулай тапшыруы бик зур хөрмәткә лаек дип әйтәсе килә. Мин курайны бик яратам. Буа районының Килдураз авылына да юл алыр чак җитте. Монда эшләп килүче фольклор ансамблендә катнашучылар үсеп килүче буынга гореф-гадәтләрне бирү уңаеннан бик матур йола үткәргән. Шул хакта репортаж. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз, балалар, кунаклар! Күргәнегезчә, без бүген яшь буынга үзебезнең Яңгыр явып китте. Шуңа да чараны бина эчендә үткәрергә булдык, дип каршыладылар безне биредә. Гадәттә, мондый очрашуларны алар аланлыкта, урман, кырларда үткәрәләр икән. Фольклор төркеме оешканга ун елдан артык. Максатлары җыр-биюләр өйрәнү, буш вакытларын файдалы уздыру гына түгел, үзләре белгәнне яшь буынга да өйрәтеп калдыру. Җәй көне без инде файдаланып калырга тырышабыз. Балаларны җыйнап, менә шушында үзебездән соң да килгән буынга аңлатып, дәвам итерләр бездән соң да дип ышанып, шушы кичәне ел саен оештырабыз. Алар белән тау битләренә чыгабыз без, Зөя буйларына барабыз, үләннәр турында сөйлибез барысын да. Экскурсияләргә чыгабыз. Экология буенча менә Гөлнара белән бергә йөрибез без балалар белән тоже. Без инде киләчәктә дә әлеге бәйрәм дип әйтсәк тә ярый инде, традициягә кертергә җыенабыз. Дару үләннәрен җыю, киптерү, саклау, куллануның тәртибе, шартлары бар. Шулай ук мунча себеркесе әзерләүнең дә үз вакыты, тәртипләре. Ә хуш исле дару үләннәрен дә кушып бәйләсәң, шифасы тагын да күбрәк булачак. Чабынырга яратучыларга шул киңәшем, мунча чабынган очракта барыбер чамасын белеп файдаланыр, чабынырга кирәк. Әйтәләр бит, врач белән киңәшергә, шуның өчен чабынырга яратам дип, себерке белән кайнар эсседә ничек чабынган, барыбер инструкция дип инде. Файдасы урынына зыян күрә күрмик. Әй, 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 файдасы урынына зыянын күрә күрмик. Менә безнең Килдураз авылы җирлеге табигатькә, шифалы үләннәргә бик каты бай. Менә без бүген шушы кичә өчен кырга барып үзебез төрле шифалы үләннәр җыеп кайттык. Иң беренче менә шалфей. Бу шалфей теш казналары авыртканда, теш сызлаганда бик файдалы. Ә менә бу бездә инде татарча чәнчү уты дип атала. Бу йортка шайтаннар кермәстән ишек башларына куябыз. Гөлбадран, ромашка, карлыган яфрагы, бетнек, мелисә. Артышны мунча себеркесе иттереп тә файдаланабыз. Аннары еткергәндә олысын салып балаларга дару иттереп тә ясыйбыз. 34 ел авылда китапханәче булып эшләүче Резидә апа дару үләннәре турында сәгатьләр буе сөйли ала. Файдалы хезмәтне җыр-моңга үреп, чын бәйрәм итеп үткәрә беләләр биредә. Атнага ике тапкыр җыелабыз, менә конкурсларга да катнашабыз. Үзебезнең һәрбер оештырган концертларыбызда үзебезнең фольклорыбызны катнаштырырга тырышабыз. Яңадан-яңа җырлар өйрәнәбез. Һәм анда бер җыр гына түгел инде, төрле-төрле җырларыбызны өйрәнеп, шушылай менә безнең атнага ике очрашабыз. Безнең пенсионер апалар бик теләп йөри. Менә садикта эшләүчеләребез бар, мәктәптә укытучы апаларыбыз да бар инде, алар да теләп йөри. Үзебезнең коллективыбыз, менә библиотекарыбыз. Фольклорыбызның җитәкчесе безнең Шафиуллина Фәния апа. Ул безнең пенсионер. Ул безгә атна саен яңадан-яңа җырларын өйрәтә, уйлап чыгара, китаптан эзләп таба безгә, искерәк җырларын өйрәтергә тырыша. Авыл чишмәләргә бай. Саф чишмә суыннан кайнаткан үлән чәйләре, үз бакчаларында өлгергән җиләк-җимеш кайнатмалары белән тәмләп чәй эчү үзе дә күңелле. Буа районы Черки Килдураз авылында узган бәйрәмнән күпләр файда һәм күңел күтәренкелеге алгандыр, мөгаен. Тормыш аклык-каралык, яхшылык-яманлык, шәфкатьлелек-шәфкатьсезлек көрәшеннән тора. Бу шулай булган, хәзер дә шулай һәм киләчәктә дә шулай булачак. Дөнья шуңа корылган. Әйтерсең, бары тик капма-каршылыкта гына үсеш булырга мөмкин. Һәр кешегә шул көрәштә җиңүче булып чыгарга насыйп булсын. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Сезнең белән Манзара тапшыруының алып баручылары, иҗат төркеме Әдилә Сафарова, Садыров булдылар. Исән сау булыгыз.